Табигатьнең алтынга тиренгән чагында 1958 елның 25 сентябрендә Рәйсә Абдулловна һәм Равил Абдулхакович Бахтияровлар гаиләсендә беренче бала дөньяга туа. Аңа бәхетле ата-ана Рушан дип исем бирәләр. Ул гаиләдә беренче булгангадыр, аның җилкәсенә кече вакыттан ук эшләрне күп йөклиләр. Һәм ул һәрчак җитди килеш, барында җиренә җиткереп үти. Үзеннән соң туган әни-сеңелләре дә ул нык яратып, өлкәннәрчә тиешлечә үз канат астында саклап йөртә аларны. Әти-әнисе аның моңа бик шатланып яшиләр. Аллага шөкер, төпле, таяныч булырлык бала үсеп җитәр дип өметләнәләр. Һәм бу дөрестән дә шулай була. Хвалынск шәһәренә күчкәч тә ул әти-әнисеннән ерак түгел әйтези һәм гел алар янәшәсендә таянычлары булып яши. Кызганычка каршы Равил абый фани дөнья белән хушлашты инде. Ә менә Рәйсә апа бу юбилейга килә алмаса да үз котлауларын җиткерә. Рушан, туган көнең белән, илаһи саулык, исәнлек, семьяң белән бергәләшеп өмер итәргә, оныклар күрергә нәсип иттең үзеңә, саулык белән, тынычлык белән. Без ничек өмер иттек, сез дә шулай өмер итегез, саулык белән. Рушан Равилевичның Яңа Зимница авылы туган җире. Анда уку еллары да үтә. Шушы кече ватаныннан ук аны хәрби хезмәткә дә озаталар. Хәрби хезмәтен ул Афганистан җирләрендә үти. Анда да гаиләсенә, туганнарына кызыллык китермичә, үзен гел яхшы яктан күрсәтеп, рәхмәт хатларына лаек була. Бер авылга кунакка кайткач, Рәшидә апасы аны матур кыз белән таныштыра. Рәшидә апа, бүген дә бер генә мәлгә дә таныштыруыма үкенмим ди. Матур кызның исеме Асия Рәшид кызы Забирова була. 27 яшендә булган егет озак уйлап тормый. Шушы уңган һәм төскә дә матур булган кызны хатынлыкка алырга була. 1985 елның 25 апрелендә Хвалынск шәһәрендә гөрләтеп туй үткәрәләр. Менә инде бергә яшәүләренә 33 ел тула. 33 ел içində төрле сулар эчәргә туры килгәндер. Тормышның әчесен дә, төшесен дә алар бергә татыдылар. Үзләре дә күп балалы гаиләдә тугангамы, бер артлы 2 ул һәм матур кыз дөньяга китерделәр. Раил да, Наил да, Руфина да югары белем алдылар. Өчесе дә бүгенгесе көндә хезмәт итәләр. Өметләнеп калабыз тиздән Рушан абыйны бабайда ясарлар дип. Хәзергә Рушан абый үз котлауларын сезгә туган авылыгыздан кайнанагыз Разия Усман кызы да җиткерә. Рушан олым, сине шатлыклы туган көнең белән тәбрик итәмен. Саулыкта, шатлыкта, тынычлыкта, гаиләң белән калган өмереңдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә генә тутырган нәсеп булсын. 60-ны тутырып олым, 70-ны җимереп, 80-ны сикереп, 90-га җиткәч ял ит бераз. 100-гә кадәр җитеп калган өмереңдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә тутырган нәсеп булсын. Шуның белән бөтен үземнән, каняна әниең, Разия, барча балаларым, оныкларым белән сине тәбрик итәмен. Кадерле Рушан Равильевич, ихластан 60 яшьлек юбилейгыз белән котлыйбыз. Аллаһыдан исәнлек, саулык һәм озын гомер сорап калабыз. Бәхетле булыгыз. Юбилейлы туган көнегез котлы булсын.